Үсеш алган технологияләр тылсымнан айырылмый дип әйтә инглиз язучысы, фантаст, футуролог Артур Кларк. Бүген Білім дөньясы программасы укыту процессының бір өлешенә әверелеп бара торган яңа технологияләргә багышлана. Безнең программада сәләткә дөрес алым, сәләтле балаларны укыту өчен нинди технологияләр кулланалар? Инженерия һәм лингвистика ике өлкәне ничек берләштерергә? Ике диплом, ике күнекмә. КФУ геологларына кайсы өлкәдә бәхет елмайды? Белем авырлыгы аска тарта, интернет бу атнада нәрсәләр белән шаккаттырды? Яңа технологияләр белән сәнәгатьтә генә эш итмиләр. Аларны сәләтле балаларны укытканда да кулланалар. Андый балаларны укыту процессы стандарт булмаган алымнар таләп итә. Бу укучыларны олимпиада һәм бәйгеләргә әзерләү генә түгел, аларга психологик яктан да дөрес ярдәм күрсәтү, чөнки әлеге балаларның йөкләнеше шактый зур. Мәгариф өлкәсендә сәләтле балалар темасы ел сайын педагоглар өчен уздырыла торган конференциядә дә төп тема булды. Сәләтле балаларны ачыклау буенча Татарстанда нинди эш алып барыла һәм әлеге балаларны укыту өчен нинди алымнар кулланыла? Сорауларга җавапны Гөлназ Мирхалилова белеште. Я смогу описать процессы дальних тел, дальнего космоса, что нам даст понять, что такие же процессы могут существовать и на Земле. Фикерләү сәләте һәм белеме белән яшьтәшләреннән аерылып торган Тимур Низамов Казан IT лицейның 7нче сыйныфында укый. Астрономия буенча республика һәм Россия олимпиадалары призеры. Хәзер Румыниядә үтәчәк халыкара белем ярышына әзерләнә. Я очень много занимался. Мин күп өйрәнәм, тырышып әзерләнәм. Олимпиадаларда урын алырга миңа шул ярдәм итә. Октябрь айында олимпиадалар мәктәпләрдә үтәчәк, ноябрьдә район турлары узарга тиеш. Анда җиңүчеләр республика күләм ярышка килә. Барлыгы 24 предмет бөтен Россия олимпиадалары буенча, плюс шулай ук без уздырабыз 36 предмет республика олимпиадалары. Килеп чыга безнең барлыгы 50 төрле олимпиада. Укучыларның сәләтен ачуда инновацион алымнар куллану. Мәгариф тармагы хәзер шуны өстенлекле юнәлеш итеп куя. Балаларны олимпиадага әзерләүче мөгаллимнәрнең фәнни-гамәли конференциясендә заманча алымнар турында фикер алыштылар. Университет талантов белән соглашение безнең соглашениегә кул куелды. Бу безнең август киңәшмәсе кысаларында үтте. Хәзер инде безнең укытучылар белән, педагоглар белән, укучылар белән төрле тренинглар, төрле сборлар үтә. Монда баланың сәләтле интеллектуаль яктан гына сәләт түгел, төрле яктан талантларын ачу күздә тотыла. Тормышка әзерлектә, ягъни төрле дәрәҗәдәге бәйгеләрдә, олимпиадаларда катнашып, ул укучы инде шомара. Ул инде публика алдында чыгыш ясарга да курыкмый башлый, үзенең фикерен изекле итеп, системалы итеп бирергә өйрәнә. Сәләтенә басым ясап, баланың эчке дөньясы, күңел халәте арткы планда калырга тиеш түгел. Конференциядә психологлар белән элемтәнең тыгыз булырга тиешлеге искәртелде. Минемчә, олимпиадалар алар бик кирәк, ләкин мәктәпләрне тик олимпиадалар нәтиҗәләре буенча гына рейтинглау бик дөрес түгел. Чөнки без олимпиадалар артыннан йөгергәндә, олимпиадалар белән узышканда балалар турында оныта башлыйбыз. Чөнки бала ул бит робот түгел. Аның хисләре бар, аның шулай ук ниндидер үскән чагында проблемалары булырга мөмкин. Без аларны күрми башлыйбыз. Әгәр дә шундый рейтинг артыннан йөгерсәк. Олимпиадаларда җиңү рейтингы буенча исә Татарстан Россиядә беренче эшлектә. Республикага танылу алып килгән балаларга зур өстенлек каралган. Алар үз профиле буенча югары уку йортына имтихансыз үтә ала. Инженер лингвистика сыйныфлары. Гадәти булмаган күренеш, сез ризамы? Физик һәм лирикларны Балташ гимназиясе берләштерә алган. Әлеге сыйныфларда төгәл фәннәрне өйрәнүгә басым ясыйлар, әмма моның белән бер рәттән чит телләрне өйрәнүгә дә зур игътибар бирелә. Инглиз һәм немец телләрен техника белән бәйләп өйрәнү. Мондый чыгарылыш сыйныф укучыларын бар уку йортларында да әзерләмиләр. Гимназия үзәктән шактый читтә булса да, балалар иң яхшы укытучылардан белем ала. Аларга Казан педагоглары килә, шул исәптән чит тел белгечләре дә. Гөлинә Шәймуллина гадәти булмаган уку йорты белән танышып кайтты.
Нәргизә Сабирҗанованы мәктәпкә һәр иртә әтисе озата. Кыз аның белән юл буе инглиз, немец телләрендә сөйләшеп бара. 8 яшьлек кызчык чит телләрдә аралашканда әтисеннән калышмый. Ул белмәгән сүзләрне, сүзсезмәләрне кушып җибәрә. Кызым укырга барганда, без уже алдан планлаштырганда инженер класс сыйныфы ачырга ишетелгәч районда шундый сүз, без аны шул инженер сыйныфка бирергә булдык. Так, вспоминаем, какие признаки текста мы с вами выявили. Нәргизә инженер-лингвист юнәлешендәге сыйныфта 2 классында белем ала. Биредә инглиз һәм немец телен сурынна эчәләр. Атнасына ким дигәндә 8 сәгать өйрәнәләр икән. Моннан кала инженер сыйныфларда өстәмә дәрес формасында электроника, конструктлаштыру, вектор графикасы, робототехника укыла. Бу программаны балалар Казаннан килеп укытучы мөгаллимнәр ярдәме белән үзләштерә. Балташ районының Балташ гимназиясында үткән ел республикада беренчеләрдән булып инженер республика проекты эшләп китте. Бу инде Казанның инженер лицейы белән берлектә. Үткән ел бик уңышлы булды. Безнең инде 2 сыйныф ачылды үткән ел һәм аларда 1 сентябрьдән инде инглиз теле тирәнтен һәм инде инженер программалары өйрәнә башладылар. Бүгенге көндә гимназиядә яңа юнәлеш буенча 1, 2, 6 һәм 7 сыйныф укучылары белем ала. Башлангыч классларда өстәмә дәресләр уенга корылган. Биредә утырып барган балалар өчен ял трибуналары каралган. Repeat science 1, please. Please, what is science? Әмнә югарырак сыйныфларда бар да җитди урыннан тору түгел, укытучының әйткән һәрбер сүзен аңлап бару мөһим. Чөнки дәресләрне чит ил кешеләре алып бара. Марсель Уразаев килеп укытучы мөгаллимнәрнең берсе, 1 ел эчендә эшләнелгән эшләр динамикасы сизелә, балалар республика олимпиада бәйгеләрендә инглиз телендә проектлар яклый ди ул. Узган уку елында Лобачевский, Симонов укуларында катнашканнар икән. Okay, plans. Марсель Уразаев Алман илендә туып үскән, берничә ел Казанда яши. Үзе урыс телендә аралаша белсә дә, сер бирми, балаларга башка телләрдә сөйләшә белгәнлеген сиздерми. Мистер Марсельнең дәресләре кызык. Ул һаман Казаннан безгә килеп йөри. Ул бер вакытта собрание алдыннан сөйләшә башлады русча. Без аның белән английча ярты ел укыган инде. Белмәгән ел русча сөйләшә белгән. Шулай кызык булды. Безнең 4 укытучы укытты. Никита Александрович электроника буенча, Александр Андреевич конструирование буенча, мистер Марсель Сайенс һәм немецкий теле, һәм миссис Джойс безнең без английча сөйләшәбез. Бу елны немец теле кирә башлады һәм без әле яңа өйрәнәбез. Районыбызда 6 сыйныфтан, 7 сыйныфтан балаларның китүе безне борчый иде. Әти-әнигә төрле юнәлештәге белемне тәкъдим итәсе килде. Һәм менә бу инженер юнәлештәге белемгә әти-әнигә шатланып риза булдылар. Бу безнең 2 оешмада бара, Балташ гимназиясендә һәм Норма мәктәбендә. Балташ районында һөнәри юнәлеш буенча эшләүче башка мәктәпләрдә бар. Мисал өчен 9 урта гомум бирү оешмаларында быелдан аграр класслар ачылды. Киләчәккә ниятләре зурдан икътисад һәм бизнес классларын оештыру. Бу республика эшмәкәрләрен Балташта үстерәчәкләр дигән сүз. Казан федераль университетында да укытуның стандарт булмаган алымнары бар. Кайбер студентлар магистрлык белгечлеген 2 диплом белән тәмамлый ала. Шуларның берсе Лондонның имперский киллияты дипломы. Биредә нефть-газ тармагы өчен югары квалификацияле белгечләр әзерләячәкләр. Студентлар Россиядә гамәлгә кертелә торган сәнәгать технологияләре буенча гына түгел, дөнья күләм технологияләр тәҗрибәсе буенча да эшли алачак. Геология институты яңа белем бирү технологияләрен ничек тормышка ашыра? Безнең киләсе репортажда. Булат Лутфуллин тиздән Лондон студенты булачак. Киләсе елда аны Англиянең Империя колледжында көтәләр. Әлеге уку йорты дөньяның иң яхшы университетлары арасында беренче бишлектә. Фәнни ачышларны тормышка ашыручы белгечләр әзерли. Мен беренче курстан хәзерләнә башлаган идем. Но моңа кадәр килеп чыкмады. Моңа кадәр мен чит ил культурасы белән кызыксына идем. 2 диплом бирүче магистрлык программасында уку хукукын шактый җитди сынау аша яуларга туры килгән. Булатның 30-га якын көндәше Россиянең төрле төбәкләреннән була. Быелның язында үткәрелгән конкурс аша 10 кеше сайлап алынган. Мы знали, что все задания будут. Бөтен биремнәрнең инглиз телендә буласын белә идек. Бик яхшылап әзерләндек. Конкурс 2 этапта үтте. Башта тест булды, аннан соң Россия һәм Англиянең зур нефть компанияләре вәкилләре белән әңгәмә. Әлеге студентларны инде хәзердән үк эшкә көтәләр. 10 кешенең һәрберсе Россиядәге иң зур нефть компанияләренең берсе белән килешү төзегән. Сез ул компанияларның бер-берсе белән ничек ярышканын күрсәгез иде. Һәр студент өчен көрәш барды. Я окончила университет на отлично.
Мин бик яхшы билгеләренә генә укыдым. КФУның геология, нефть һәм газ технологияләре институтын тәмамладым. Укыганда ук белгечлегем буенча эшләдем. Нефть оешмасы җитәкчеләренә яхшы белемем һәм тәҗрибәле булуым ошагандыр. Зарплатларны белмим, но ул беренче урында тормый инде миңа. Шуңа перспектива диябез. Шуннан соң эш ул йөрәккә якын булырга тиеш. Москвада була безнең офис. Ну, кайсы вакыт белән Иракка да шул командировка була инде. Конкурсны үткән 10 кешенең барысы да югары белемле, һәрберсенең дә газ һәм нефть өлкәсендә белгечлеге бар. Дөньякүләм программа кысаларында аларны 2 еллык уку көтә. Быел КФУда безнең вуз Англиянең нефть корпорациясе үткәргән конкурста җиңеп чыккан. Кара алтын һәм газ өлкәсендәге фәнни ачышларны тормышка ашырырга тиешле 10 студентка белем бирү хокукын яулаган. Уку киләсе елда Лондонның Империя колледжында дәвам итәчәк. Уникальность заключается ее... Әлеге программаның уникальлеге шунда. Безнең студентлар чит илләрнең нефть һәм газ өлкәсендәге ачышларын, казанышларын өйрәнәчәк, технологияларын сынап карый алачак, югары квалификацияле белгечләр булып чыгарлар. Магистрлык программасы турында президент Владимир Путин белән дә сүз булды. Быелның февралендә нефть корпорацияләре җитәкчеләренең ил башлыгы белән очрашуы вакытында. Бу егет-кызларның стипендияләре дә кара алтын тармагына хас. Үзләре әйткәнчә, алар аена 30 мең сум алып укыячаклар. Стипендия белән нефть компанияләре булыша. Шура җырчысы укыту әсбапларына ничек кирип калган һәм белем ни өчен шул кадәр авыр? Интернет дөньясының иң кызыклы вакыйгалары турында Нияз Рахман. Сәлам дуслар, бу кабаттан кызыклы тәнәфес рубрикасы интернет дөньясын шаулаткан яңалыклар хакында алдагы минутларда. Әкиеттә кунакта тәрбиячене эшсез калдыра. Таганрог шәһәре балалар бакчасында булган хәлне инде бөтен ил сөйләде. Эш шундагы тәрбияче Ханек Горбунок әкиятен балаларга туры мәгънәдә аңлата. Иванушканы куркыткан җәза да балаларның хушын ала. Мондый аңлатма хакында билгеле булгач, тәрбиячене эштән куалар. Дәүләт Думасы депутатлары Виталий Милонов һәм Владимир Жириновский аны кире эшкә алырга дип яклап чыга. Имеш тәрбияче махсус рәвештә сабыйларны куркытмаган, ә бары тик әкият кенә сөйләгән. Но для первого случая я вину тебе прощаю. Депутатлар тәрбиячене футболчылар каугалы чәчле мәктәп укучысын яклап чыга. Интернет йолдызына әйләнгән 4нче сыйныф укучысы Прохор Ильин Россия-Шотландия уенын ачты. Златан Ибрагимович кебек чәчен алдырган малайны аздан гына мәктәптән кумаганнар иде. Ләкин аны Россия җыелмасы уенчылары яклап чыга. Футбол сөюче малай хәзер мәктәпләренең горурлыгы, Мәскәүдә зур уенда катнаша. Әле булай булса Ибрагимовичның үзе янына да барып кайтырга мөмкин. Прохор футбол кара бергәндә обзор вәкилләре укучыларның букчаларын үлчи. Аларның сүзләренә караганда мәктәп укучысы сумкасы авырлыгы тиешле таләпләрдән 2 тапкырга күбрәк. Башлангыч сыйныфларда ул ярты килодан артмаска тиеш 5-6 класста 2 кило, 7-8 класста 3 кило, әмма 9-11 сыйныфта исә 4 килограмм булырга тиеш икән. Ләкин чынлыкта бу алай түгел дип зарлана әтияниләр. Имеш букчаның авырлыгы башлангыч сыйныфларда 5 кило тирәсе. Махсус орган безнең аларны киметтерергә хукук юк диләр. Нишләтәсең инде, белем алу җиңелләрдән түгел шул. С таким портфелем можно ходить в школу. Букча авыр булса да мәктәптә җырлыйсы хәзер. Кем җырларын диген, хәтта Шураның «Твори добро» дип аталган хите Казакъстанның 4нче сыйныф дәреслекләренә кергән. Монда җырга әтияниләр тәнкыйть белән караса, башкаручының исә бу шатландыра гына. Хәтта ул фотоны үзенең Instagram битендә урнаштыра. Менә шулай яхшылык турында җырларны хәзер тун кигән Ират башкара. Әльяри бу текст кына видеосын күрсәтмиләр. Твори добро на всей земле, твори добро другим во благо. Бүген дә менә шулар кызыклы язмаларыгызны безгә юллагыз. Ә без аны исә үзебезнең рубрикада күрсәтербез. Киләсе очрашуларга кадәр. Америка фәлсәфәчесе һәм педагог Джун Дьюи фикеренчә, без бүген укытуыбызны кичәгечә дәвам итсәк, балаларны киләчәктән мәхрүм итәбез. Яңалыкка ачык һәм белемнәр авангардында булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.